Эфирден алықлар вақты студияда Олсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Күп фатырлы тұрақ йортларының төбәлләре үшін оларны қордан бұздан шыстарту идарәші ұйышмаларының төп бұрышларының бірсі. Олар халықтан келген ғаризаларны тез арада эшкәртергә тиешләр. Әсәүдә үзәге коммерция объектлары һәм шәхси хуҗалык хуҗалары бу эшне үз өстенә ала. Төбә кыйыкларындагы куркыныч, әлбәттә, без сөңгеләре белән көрәш бара. Вот они выслушивают, записывают вопросы эти. И все это потихоньку, постепенно решается. Уртага салып сөйләшү. Колабызда гражданнар җыеннары башланып китте. Ярдәм күрсәтсеннәр иде. Ул бик саваплы эш, ул бит инде мәчет төзү кебек мәчеткә эшләнгән эшләр, шуңа күрә һәр кемгә савап килеп торачак һәр вакытта да. Изге эш. Бикасазда яңа мәчет һәм мәдрәсә ачылачак. Соңгы көннәрдә температураның төрле булуы әлмәт күп катлы йортларының түбәләрен куркыныч зонага әйләндерде. Боз сөңгеләре һәм кар катламнары йортта яшәүче халыкка һәм аның мөлкәтенә җитди куркыныч тудыра. Шуңа идарәче оешма хезмәткәрләре бу юнәлештә актив эш башлады. Бу хакта тулырак Алса Ахмаджанов материалында. Дуслык урамы 11-нче йорт зур боз һәм кар катламнары булган йортлар исемлегенә кергән. Шуңа да махсус техника бүген аларда эшли. Нәкъ менә аның ярдәмендә гадәти ысуллар белән кар һәм бозны чистартып булмый торган урыннарны җыештырырга була. Коммуналь хезмәтләр искәртә, чистарту эшләре барган җирдән узарга ярамый. Шулай ук автомобильләрне биналар фасадына якын куярга кушмыйлар. Бу милекне бозуга китергә мөмкин. Данный вид работ входит в минимальный перечень. Бу эшне идарәче компания хезмәтләре башкарырга тиеш, ләкин лоджия, балкон һәм аларның түбәләрендәге бозларны фатирларның хуҗалары чистартырга тиеш, чөнки бу гомуми йорт милкенә керми. Эти квартиры. Так как это не является общедомовым имуществом, Адел Вахитов сүзләренчә, әлбәттә бүген 195 куркыныч тудыручы түбә бар. Бу йортлардан кар һәм боз сөңгеләре тротуарлар өстендә һәм халык күп җыелган урыннарга төшәргә мөмкин дигән сүз. Әлеге адреслар буенча кар һәм боз чистарту беренче чиратта эшләнә, чөнки кешеләрнең тормышына һәм сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Алардан соң күп фатирлы йортлар чистартыла. Күп фатирлы торак йортларның түбәлләре өчен аларны кардан боздан чистарту идарәче оешмаларының төп бурычларының берсе. Алар халыктан килгән гаризаларны тиз арада эшкәртергә тиешләр. Әсәүдә үзәге коммерция объектлары һәм шәхси хуҗалык хуҗалары бу эшне үз өстенә ала. Әгәр бина түбәләрендә боз һәм кар катламнары барлыгын күрсәгез, бу мәгълүматны беренче чиратта идарәче оешмага җиткерергә кирәк. Идарәче компания тиешенчә җавап бирмәгән очракта халык экология һәм төзекләндерү департаментына 33 46 13 телефоны яки районара торак инспекциясенә 45 77 76 45 77 75 телефоны аша мөрәҗәгать итәргә хокуклы. Алса Ахмаджанова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Әлбәттә, ел сайын үткәрелә торган традицион гражданнар җыеннары башланып китте. Очрашулар форматы шәһәр җитәкчелеге һәм башкарма комитетының профильле белгечләре белән күзгә-күз аралашуны күздә тота. Мондый караш резидентларга үз үтенечләрен һәм тәкъдимнәрен арадашчыларсыз әйтергә, ә хакимияткә җәмгыять ихтыяҗларына тиз җавап бирергә мөмкинлек бирә. Мы подведем итоги работы ТОС номер 1 и ТОС 15 за 2025 год. Беренче номерлы территориаль иҗтимагый советка 27 күп фатирлы йорт керә. Бу 5 меңнән артык кеше дигән сүз. Көн тәртибендә узган елга нәтиҗә ясау һәм бу елга планнар. Моңа йорт яна территорияләрен төзекләндерү, подъездларны ремонтлау, урамнарны яктырту һәм халыкка социаль ярдәм күрсәтү һәм башкалар керә. Киңәшмә башында төрле инстанция вәкилләре 2025 елда башкарылган эшләргә хисап тотты. Прокурорның өлкән ярдәмчесе Булат Захитов үз җыгышында халыкны мошенниклар хәйләләренә эләкмәсеннәр өчен кисәтүдән башлады. В настоящее время враг цинично использует... Хәзерге вакытта дошман кыргалдарлар нәтиҗәсендә зыян күрүчеләрнең хисләрен куллана. Җинаятьчеләр башта кешеләрнең акчаларын урлый, аларны кредитлар алырга һәм күрсәтелгән счетка күчерергә яки шәхси мөлкәтен сатырга өнди. Аннары урланган акчаны кайтарырга вәгъдә бирәләр һәм югалалар. Обещая вернуть украденные деньги.
Ijtimoiy совет җитәкчесе һәр яңартылган тротуар яки яңа балалар мәйданчыгы артында актив гражданнар белән тыгыз хезмәттәшлек булуын ассызыклады. Нәкъ менә актив яшәүчеләр үзгәрешләрнең төп сәбәпчеләре. Алар подъездларны, ишек алларын һәм йортларны яңарту, идеяләрне реаль проектларга әйләндерү буенча тәкъдимнәр белән чыга. Әмма уңышлар артында кискен проблемалар да бар. Алар бу юлы шактый яңгырады. Петуховкада яшәүчеләр һаман үзәк канализация юклыкка зарланды. Кешеләрнең йорт җирләре шул сәбәпле су эчендә диялар. 2 года назад снимали по телевидению, сначала топило сильно с углами. Там на первой линии, которая есть по Шане Гусманову, они практически подвальные помещения полностью водой заливали. Но последствия какие в течение 2 лет? Во-первых, у людей не только погреба затоплены, плюс центральные ямы там затопили, плюс фундаменты в воде. Ленин урамындагы 91-нче йортта яшәүчеләрнең шикаятләре дә ким түгел. Биредә кышлау сынауга әйләнгән. Подъезд ишекләре бозланып кату сәбәпле ябылмый. Шуңа йортлары суына ди халык. Моннан тыш әле лифтлары да эшләми икән. Входная дверь без конца ломается и не могут сделать. Заменить можно двери и заштукатурить. Там всегда наслаивается лед без конца. Алсу идарәче компаниясе вәкилләре яшәүчеләрнең барлык шикаятләренә җавап бирергә тырышты. Ремонт личной клетки вас не проводили? Нет. Идемте, хорошо, мы сейчас домой вместе с вами пойдем. Пойдемте. Хорошо. Насчет подъездной двери. Там жители эту подъездную дверь, если она отсюда не открывается, они ее просто отрывают с петли. Железную дверь. А я могу открыть. Безобразные жители. Барлык шикаятләр беркетмәгә кертелә, гражданнар җыеннары сөйләшү мөмкинлеге генә түгел, проблемаларны чишүне башлап җибәрүче механизм. Хәзер бу конкрет заявкаларның үтелешен шәһәр җитәкчелеге контрольдә тотачак. Ну, на эти собрания нужно ходить обязательно, потому что... Бу җыгышларга йөрергә кирәк, чөнки чишелмәгән мәсьәләләр күп. Бу сорауларны монда җитәкчеләргә бирергә кирәк. Халык йөрмәсә, алга китеш булмаячак. Монда башкарма комитет, коммуналь хезмәтләр вәкилләре дә бар бит. Алар тыңлыйлар, сорауларны язып баралар. Һәм булар барысы да әкренләп хәл ителер дип ышанып калабыз. Исполкома, представители всех коммунальных служб здесь. Вот они выслушивают, записывают вопросы эти. Вот. И все это потихоньку, постепенно решается. Бүген монда халык үзләренең сораулары белән килде. Җыелыш беткәннән соң да алар тараларга ашыкмады. Аларның һәрберсе үзләренең сорауларын җитәкчеләр белән турыдан-туры хәл итә алды. Гражданнар җыены графигын Әлмәт администрациясенең телеграм-каналында карарга мөмкин. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Православие динен тутучылар өчен ширкәү календарындагы иң мөһим бәйрәмнәрнең берсе Хош Ману яки Чумылдыру бәйрәме якынлаша. Ширкәүләргә, гыйбадәтханәләргә ил буенча миллионлаган диндарлар җыелып, билгеләп үтүгә 2 генә көн калды. Бу йола Әлмәттә дә узачак. Бүген бәкедә коенып чыгу өчен шартлар тудырыла. 18 январдан 19 январ төненә Хош Ману йоласы үткәреләчәк. Әлмәтлеләр аны өчен шәһәр күленә килә алалар. Әлеге минутларда без махсус җайланманың урнаштыралар икәнен күрәбез. Белгечләр сүзләренчә, бәке изге бәйрәмгә әзер диярлек. Хәзерге вакытта бозның калынлыгы 25 сантиметрдан артык. 18 көнне коткаручылар тагын төшү урыннарын тикшерәчәк һәм тирәли саклагыч киртәләр урнаштырачак. Только на данном участке, где есть. Дальше по озеру не надо ходить, потому что очень много полыней. Возможно, и провал туда. Урыннарда суга куркынычсыз якын килү һәм төшү юллары, киенү өчен җылы палаткалар урнаштырылачак, территорияләрне яктырту һәм җылыту пунктлары оештырылачак. Гражданнарның иминлеген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, полиция һәм Росгвардия, ашыгыч медицина ярдәме бригадасы хезмәткәрләре тәэмин итәчәк. Безнең төшерү төркеме суга төбе билгеләнгән махсус агач конструкцияны төшергәннәрнең дә шаһиты булды. Аңа тотынып төшү һәм тынычлап юыну өчен махсус баскыч һәм тоткалар ясалган. Әзерләнеш эшләре 1 ай элек башланды. Безнең конструкциябыз нараттан ясалган. Аның махсус поручнары бар. Кешеләр уңайлыгы өчен әлбәттә бу эшләнә һәм кеше су астына китмәс өчен өстәмә такталар әзерләнгән. Әлмәт районында рәсми рәвештә 3 махсус урын тикшерү уза һәм раслана. Бу шәһәр күле, Ямаш авылында Святой Ключ һәм Оппакта Попов Ключ чишмәләре. Хош Ману кичке 9-да башлана һәм төнге 2-гә кадәр дәвам итәчәк.
Сөз елға бір генә шумыл турында барганда йөрәккә авырлык килә. Кан басымы күтәрелергә һәм пульс шаярга мөмкин. Шуңа күрә белгечләр иң беренче чиратта табиб белән киңәшләшергә куша. Әлмәт районының Бикасас авылында озакламый яңа мәчет һәм мәдрәсә ачылачак. Әлеге проектны тормышка ашыруга авыл халкы белән бергә Ансар хәйрия фонды да алынды. Проект инициаторлары актив мөселманнар белән безнең хезмәттәшебез Инҗи Хәсәншина күрешеп кайтты. Бикасас авылының иске мәчете бинасында бүгенге көндә почта бүлеге урнашканлыктан мөселманнарга намаз укыр өчен бүлмәләрне авыл клубыннан бирәләр. Бина иске булу сәбәпле капиталь ремонт таләп ителә. Шуңа мәчетнең яңа дизайн проекты ясала һәм төзекләндерү эшләре башлана. Бикасас авылында яшәүче Азизҗан Саттаров сүзләренчә, мәчеттә намаз залы, мәдрәсә, ифтархана һәм тахаратхана планлаштырыла. Подрядчик әлеге эшләрне ярты елда тәмамлап булады, әмма авыл халкының төзекләндерүгә акчасы җитми. Минем мөрәҗәгать итәсем килә инде шушы мәчетебезгә ремонтлаулар ясап чыгу өчен безгә шушы авылыбыздагы яшәүчеләргә, авылыбызда кайчандыр туып үскән, читкә чыгып киткән кешеләр бар. Әлбәттәге кешеләргә шулай итеп мөрәҗәгать итәбез. Безгә ярдәм итсеннәр иде финанслау буенча. Күпме кемнең кулыннан күпме килә ала. Шушы ярдәм күрсәтсеннәр иде. Ул бик саваплы эш, ул бит инде мәчет төзү кебек мәчеткә эшләнгән эшләр, шуңа күрә һәр кемгә савап килеп торачак һәр вакытта да. Төзекләндерү эшләре өчен 6 миллион 700 мең сум акча таләп ителә. Әлеге саваплы эшкә һәр кем кушыла ала. Моның өчен экрандагы QR-код аша акча күчерә аласыз. Урында да мөрәҗәгать итәргә була. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә бу дөньяда мәчет төзүчегә Аллаһ ахирәттә җәннәттә үй төзәячәк дип әйтеп калдыра. Мин үзем әби, минем 5 оныгым бар. Менә бер оныгым менә монда мәдрәсәдә, безнең мәдрәсәдә, авыл мәдрәсәсендә белем алды, гарәп телен өйрәнде. Аннан соң Әлмәттә мәчеткә йөреп, анда сүрәләр, дугалар, Коръән укый башлады. Менә шундый горурлык минем өчен. Калган оныкларым да, кызым да, малаем да менә шушы белем аласы килә. Шуның өчен ярдәм итегез әле, зинһар өчен. Безгә менә шушы ремонтларга нитәргә акча кирәк. Бикасас авылының яңа мәчете авыл халкына да, үтеп баручы мусафирларга да гыйбадәт һәм белем алу урынына әвереләчәк дип ышана авыл халкы. Инҗи Хәсәншина, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Ярослав Гашек әдәби мемориаль музейында бәйрәм йылы. Дөнья күләм танылган язучы сатирик Ярослав Гашекка багышланган музей ачылуга 60 ел тулу йылы башланды. Юбилей йылы дәвамында биредә төрле чаралар, күргәзмәләр, мастер-класслар, подкастлар, уеннар һәм викториналар үткәрү планлаштырылган. Кичә музейда узган бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Бу дөнья нинди гүзәл дип исемләнгән күргәзмәне Чаллы рәссамы Михаил Жуковский тәкъдим итә. Биредә портретлар, рәсем сәнгате, төрле пейзажлар, график тәкъдим ителгән. Барысы Ярослав Гашек музее ачылуга 60 ел тулу уңаеннан. Пошел такой период, что много выставок. Минем шундый чор башланды. 2026 елда минем рәсем ясый башлавыма 10 ел тула. 16 елда эшли башлаган идем. Чаллыда үземнең остаханәм бар. Рәсем ясарга мине бар да илһамландыра. Кем белән булса да очрашсам да, пленерларда да тәҗрибәм бар инде. Хәзер фотосурәтләрдән дә карап ясый алам. Ярослав Гашек музейында күргәзмә ачылу музейның юбилей елын ачып җибәрде. Күргәзмә белән берлектә Ярослав Гашек легендалар һәм фактлар экскурсиясе дә планлаштырылган. Для нашего музея Безнең музей өчен зур бәйрәм. 15 январьда ачылуга 60 ел тулды. Бүгенге дата исә истә кала торганнардан. Юбилейны ел буе билгеләп үтәчәкбез. Михаил Жуковский 150-дан артык картина иҗат иткән. Аларның 27-се күргәзмәдә тәкъдим ителә. Бөгелмәлеләр экспозиция белән сокланып туя алмады. Биредә урман яннарын, тузгыган һәм шул ук вакытта сөйкемле булып торган агач йортларны күрергә була. Пейзажлар да күп. Мне очень понравилась выставка. Күргәзмә шундый шады. Картиналар илһамландыргыч, мондый бүләк ясаулары өчен зур рәхмәт. Рәссамның картиналары белән февраль ахырына кадәр танышып була. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Шәмсетдинов Хәләфетдин Мөхетдин улы истәлегенә шахмат буенча ярышлар узды. Анда Җөмһүриятебезнең көньяк-көнчыгыш район һәм шәһәрләреннән килгән командалар чыгыш ясады.
Халафетдин Шамсетдинов районда зур хөрмәткә лаек җитәкче, легендар шәхес була. Хезмәтне дә, спортны да ярата, кешеләргә карата зур ихтирам күрсәтә. Администрацияда эшләде, 30 ел администрацияда ул вакытта райком партия КПСС дип аталадыр, шунда оештыру бүлеге мөдире булып. Рәхмәт әйтәс килә оештыручыларга. Әти бик нык яратадыр шахматны, эшен яратадыр. Әти белән әнигә без бик рәхмәтле, бурычлы. Безнең бөтен балалар, оныклар җыелышып кайттылар. Инде иң өлкән кадасы минем кызым оларда килен булып төште. Хәзер инде менә оныклар бар. Иншалла без алар белән матур итеп аралашып яшәдек. Шунда да ул шахмат сөюче, шан спортсмен кеше иде. Һәм дөньяны яратучы, сөюче, балаларны яратучы, якын итүче. Шундый бөтен кешене хөрмәт итә торган шундый бердән-бер легендар кеше булды. Мондый турнир инде 25-нче тапкыр уздырыла. Әлегесе Азнакайның Шатыртау арена спорт комплексында үткәрелеп, ярышларда республиканың 10 районыннан килгән шахматчылар көч сынаша. Я приехал со своим братом. Мин турнирга туганым белән бергәләп килдем. Шахмат уенын бик ошатам, күп шөгыльләнәм. Инде 5-нче ел китте. Беренче уенда җиңелдем, ләкин төшенкелеккә бирелмим. Алда тагын партия була, әлбәттә җиңәчәкмен. Я не расстраиваюсь, потому что будет еще много партий. Я был в Азнакаево. Мин Азнакайда соңгы тапкыр 80-81 елларда булган идем. Шахмат уйный башлавыма 70 еллап бардыр. Турнир бик яхшы дәрәҗәдә оештырылган. Үзем беренче турда җиңелдем. Минем яшьтә вакытка уйнау авыр бирелә. Мне много лет, а когда мало времени, я начинаю ошибаться. Ярышларда Татарстан Республикасы шахмат федерациясының вице-президенты Николай Каратаев та бар иде. Ул тренер буларак үз командасында алып килгән. В вашем городе гостеприимным бывал часто. Вас как проводит? Кунакчыл Азнакай җирендә еш булырга туры килә. Биредә зур турнирлар уздырылып тора. Биредә шахмат камилләшә бара. Бу сөенечле күренеш. Вообще все здорово. Вы растете. Мне очень приятно. Уйнаучылар зирәклек һәм акыл ягыннан көч сынашып, үз осталыкларын күрсәтте. Соңыннан җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.